Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбыр темалар турында. Заводлар белән танышты, дәүләт ярдәме турында сөйләште һәм фәнни техник үзәктә булды. Россия премьер-министры Михаил Мишустин эш визиты белән Чаллыда булды. Зәңгәр ягулык дәүләт хисабына. Дәүләт думасы Россия Федерациясында газ белән тәэмин итү турындагы законга төзәтмәләрне кабул итте. Яңа уку елында үзгәрешләр белән Чаллыда 3 мәктәптә капиталь төзекләндерелү көтелә. Әлеге исемлеккә нинди уку йортлары кергән? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 31 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 4 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21604 очрагы теркәлде. Аларның 18661 терелгән, 29-ы узган тәүлектә. Чаллыга эш сәфәре белән Россия премьер-министры килде. Очрашу барышында КАМАЗның алга таба үсеше һәм дәүләт ярдәме турында фикер алыштылар. Михаил Мишустин двигательләр, кабина каркаслары һәм автомобиль заводлары, шулай ук КАМАЗ фәнни техник үзәге эше белән танышты. Бу хакта тулырак алдагы материалда. КАМАЗ Россия территориясында һәм чит илләрдә 108 компанияны берләштерә. Төп продукциясы йөк автомобильләре, махсуслаштырылган техника, электробуслар һәм тагылмалы техника. Елына 71 мең автомобиль һәм 70 меңнән артык двигатель җитештерелә. Каркаслар заводы 2019 елда эшли башлады. Биредә 3 сменалы эш режимы оештырылган, белгечләргә 100дән артык робот һәм роботлаштырылган станциялар ярдәм итә. Современное автоматизированное производство, которое вы нам сегодня показали, такой образец профессионализма старой школы, когда многие годы центр компетенции здесь, на КАМАЗе, формировался, ну и, соответственно, самых последних технологий. Двигательләр заводында Михаил Мишустин үзен эшче ролендә сынап карады. Цилиндрлар блогын урнаштыру буенча операция үткәрде һәм яшь белгечләр белән аралашты. Привет. Как тебя зовут? Давно работаешь? На заводе Чего закончил? закончил колледж. Это наш Предприятие белән танышканнан соң киңәшмә узды. Анда КАМАЗның киләчәктә үсеше турында фикер алыштылар. Перспектив юнәлешләрнең берсе электр транспорты җитештерү. Россиядә һәрбер 11-нче яңа машина дәүләт ярдәме белән сатыла, дип билгеләп үтте премьер-министр. Существенную поддержку получает и КАМАЗ, только на имущественный взнос через компанию Ростех было выделено 4 миллиарда рублей. Также значительные ресурсы направлялись на поддержку лизинга, уплату процентов по кредитов и купонного дохода. А кредитные ресурсы очень важны для компании КАМАЗ, потому что очень большое количество зарубежных партнеров собираются приобретать соответствующую новую технику, и вот этот кредитный ресурс очень необходим. Тиздән КАМАЗга башка предприятиеләр кебек үк пилотсыз техникага сорауны канәгатьләндерергә яки автомобильләргә экологик таләпләрне арттырырга туры киләчәк. КАМАЗга килгәндә быел Мәскәүне 350 электробус белән тәэмин итүгә 4-нче контракт төзелгән. Эльвина Андрова, Елена Камалова, яңалыклар. Зәңгәр ягулык дәүләт хисабына. Бу шаярту түгел, Дәүләт думасы Россия Федерациясында газ белән тәэмин итү турындагы законга төзәтмәләрне кабул итте. Хәзер торак пунктына салынган трубадан йортка кадәр газ керткән өчен түләргә кирәкми. Толырак хәбәрчебез материалында. Левашевлар гаиләсе йорт сатып алу турында берничә ел элек уйлаган. Азимушкинда юл төзелеше планлаштырылганын белгәч, тәвәккәлләргә булдык. Бик озак сайладык, барысында үзебезчә ясау өчен тулысынча әзер булмаган йорт сатып алырга булдык диялар. Марат Левашев сүзләренә караганда, төзелеш материалы кыйммәтләнә, шуңа күрә дәүләт ягыннан теләсә нинди ярдәм мөһим. Мы обрадовались, восприняли это очень позитивно. Речь идет о 350 тысяч рублей. Раньше мы не знали, плакать или радоваться, когда нам говорят, что скоро нам подключат газ. Для нас это звучало так: скоро надо заплатить 30 тысяч рублей. Ну, сейчас это просто супер. Колоссальная экономия бюджета получается. Дәүләт думасы газ белән тәэмин итү турындагы законга төзәтмәләрне 3-нче ахыргы укылышта кабул итте. Башка сүзләр белән әйткәндә, зәңгәр ягулыкны участок чикләренә кадәр йорт хуҗаларының акчаларын җәлеп итмичә генә үткәрәчәкләр. Исегезгә төшерәбез, Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юлламасында барлык торак пунктларны бушлай газ белән тәэмин итү бурычын куйды.
В Татарстане, несмотря на то, что уровень газификации очень высок и составляет более 99%, потребность в газе растет, учитывая темпы строительства, расширение границ поселений, появление новых микрорайонов. В настоящее время органам местного самоуправления, соответствующему республиканскому министерству необходимо решать вопросы обеспечения инженерной инфраструктурой, оперативно сформировать базу домов для бесплатного подключения и, главное, оказать людям всю необходимую помощь в подготовке документов на местах. Инициатива газлаштыруун Бірдем оператор институтын кіртуіні көзде тұта, ол газ білән тәмин етуінің Бірдем системасы миллекшісі, яғни Газпром һәм аның компаниялары болашақ. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Быйыл Чаллыда үш мәктәптә капиталь төзекләндерү көтелә, аларның территорияләрендә дә яңартулар булачак. Төзекләндерү сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен махсус учреждениеларда үткәреләчәк. Бу исемлектә 68-нче мәктәп, 89-нче балалар бакчасы һәм 86-нче интернат. Дәүләт сатып алулар сайтында тиешле тендер урнаштырылган. Чаллы мәгариф учреждениеләреннән тыш Минзәлә һәм Тукай районнарының 2 мәктәбендә дә төзекләндергә планлаштыралар. Контрактның башлангыч бәясе 398 миллион сум. 3 май көне Бровецкий бульварында сәүдә павильоны янды. Шәһәрдәшләребез хәлакәт видеосын шунда ук социаль челтәрләрдә урнаштырды. Безнең төшерү төркеме җәмәгать туклану киоскы януы нинди нәтиҗәләргә китергәнен күреп кайтты. Диспетчер пультына янгын турында хәбәр көндезге сәгать 2 тулып 54 минут үткәч килә. Инде 10 минуттан соң ут сүндерелә. Янган җәмәгать туклану нуктасы сәүдә үзәге белән янәшәдә генә торган. Бу бинага да ут ябышкан. Моннан тыш туңдырма сату кибете дә зыян күргән. Ул бөтенләй электрсыз калган. Моннан тыш ут күршедәге агачка туңдырма кибетенең пластик гөмбәзләренә дә зыян салган. Янгынның мәйданы 36 квадрат метр тәшкил итә. При пожаре у нас сгорел кабель питания. Вот сейчас мы ее восстанавливаем, меняем кабель. Туңдырмалар сатучысы Ирина сүзләренә караганда янгын кинәт кенә чыккан. Ул тиз арада павильонны ябып чыгып китә. Горело, да, сильно вот это горело, и вот этот провод загорел тоже. К дому идет, который. Ну, все вот там были, на площадке, за площадкой. Потом приехали, всех разогнали. Ну, я почувствовала запах чего-то горелого. И потом уже люди там начали собираться, и мы как бы вышли посмотреть, и там уже огонь как бы пылает вовсю. И он прям очень сильно разгорелся. Шаурма сату павильонын бульвардан шәршәмбе көнне кич белән алдылар. Причина пожара и ущерб материальный в настоящее время устанавливается. Рассматривается версия причины пожара электротехническая, неосторожное обращение с огнем и неисправность оборудования. Киоск иминиятләштерелмәгән булган. Сәүдә үзәге җитәкчелеге бу хәлгә аңлатма бирүдән баш тартты. Эльвина Андрова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре Бердәм порталы, Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы, Бердәм 122 номеры күп функцияле үзәк һәм поликлиникага мөрәҗәгать итеп ясатып була. Коронавирустан саклануның иң ышанычлы юлы ул вакцина. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Кунгурский техникум-интернат приглашает на обучение лица с ограниченными возможностями здоровья без возрастных ограничений. Пермский край, Кунгурский район, поселок Садо-Ягодное.